Ялан тәпи басқан ізләремнең жылысына қарылар яуғандыр. Ауыл башындағы нәни инеш қар кіртінә күмелеп қалғандыр. Әй язмышым, айырып туған йорттан йыракларга алып киттең син. Қарашыма сагыш, йөземә сагыну төсе салып үттең син. Бер ягымлы тавыш дәшә сыман, бик ерактан, хәтер түреннән. Ромашкалы җәе яшьлегемнең ап-ак бәскә инде төренгән. Ак бүреген кырын салдым икән, басуларда искер төсләре. Таралгандыр таңгы урамнарга яңа пешкән икмәк исләре. Әтиемнән ыткан авыл киен сагынып җырлармын дип кем белгән. Туган нигезеңә баш июнең уяты юк дигән уй белән кайтып киләм әле, кыяр кыймас, күптән чыгып киткән юл белән.